Исәнмесез балалар, бүген без сезнең белән социаль нормалар турында сөйләшеп китәбез. Кунакка иртәнгә якта бару яхшы. Светофорны кайсы уты янса да урамны үтәргә ярый. Тик моны кешеләр төркеменә ияреп эшләү кирәк дип саный Винни-Пух. Күпләр Винни-Пухның кагыйдәләре белән килешми. Тормыштагы барлык очракларга яраклы кагыйдәләр буламы? Барлык кешеләргә бер төрле кагыйдәләр ярыймы? Бу сорауларга җавап бирү өчен кагыйдәләрнең асылына төшеник. Кагыйдәләр һәрчак булгандыр кебек. Бала тәрбияләү кагыйдәләрен туры китереп, сине вакытында ашатып пешерткәннәр, һава суларга алып чыкканнар. Яшьтәшләрең белән уйнаганда син уен кагыйдәләре турында килештең, а кагыйдәләрне бозучыларга хәтереңдә калгалады. Вакыт җиткәч, мәктәптә укырга кирдең. Монда кагыйдәләр күбәйде. Алар уңда, сулда, артта, алда. Дәреслектәге кагыйдәләргә укырга, язарга, санарга өйрәтә. Укучыларның тәртип кагыйдәләрендә мәктәптә вакытында килү, тирә-юнеңне чүпләмәү, дәрестә шауламау һәм башкалар каралган. Янгын куркынычсызлыгы, юл хәрәкәте, җәмәгать транспортында үз-үзеңне тоту һәм башка кагыйдәләр дә бар. Димәк, кагыйдәләр кешеләргә теге яисә бу очракта дөрес гамәлләр кылу өчен булдырыла һәм нормалар дип атала. Балалар, хәзер экранга карагыз. Сезгә таблица бирелгән. Бу таблицада социаль нормалары бирелгән һәм аның мисаллары. Юнәлеше ягыннан күрсәтмә бирүче тыючы социаль нормалары. Мисалы, юл хәрәкәте билгеләре. Мәҗбүрилек дәрәҗәсе ягыннан норма кагыйдәләр. Мисалы, гаскәриләр хәрби дәрәҗәсе югарырак булганнарга честь бирә. Шулай булыр дип көтелә торган нормалар. Очрашуга соңлап килү. Формасы ягыннан рәсми нормалар. Закон яисә күрсәтмә. Рәсми булмаган. Этикет. Хәзер балалар, без сезнең белән этикет нормалары һәм кагыйдәләр турында сөйләшеп китәбез. Синең әлбәттә берәр кеше турында ул тәрбиясез, үзен тота белми, этикет кагыйдәләрен саңгак сукмый дигән сүзләрне ишеткәнең бардыр. Нәрсә соң ул этикет, балалар? Этикет кешенең билгеле бер социаль даирәдә кабул ителгән бер-берсе белән бик тыгыз бәйләнгән үз-үзен тоту кагыйдәләре системасы. Бу кагыйдәләр гасырлар дәвамында булдырылга килгән. Кайберләре вакыт уза югалган, кайберләре исә сакланган. Кайчак безнең күз алдында этикетның яңа кагыйдәләре барлыкка килә. Кешенең үз-үзен тоту рәвеше әйләнә-тирәдәгеләрнең уңай яисә тискәре бәяләмәсен ала. Әлбәттә, үз-үзенең тотышы этикет кагыйдәләренә туры килә торган һәркем бер сүзсез тәрбияле һәм нәзакәтле кеше санала дип әйтеп булмый. Тәрбияле булыр өчен үз-үзеңдә эчке культураны, кешеләргә хөрмәт-ихтирамны булдырырга кирәк. Кагыйдәләр яисә социаль нормалар кешенең үз-үзен тотышы эталоны, өлгесе. Алар җәмгыятьтәге тәртипне сакларга ярдәм итә. Балалар, социаль нормалар буенча дәресебезнең теория белеше тәмам. Практик өлешендә күрешербез.